Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Әлмәт табибы Лисичанскидан кайтты. Бер ай эчендә ул 1000-нән артык кечкенә пациентны кабул иткән. Ират киләчәккә нинди планнар кора? Әлмәтләр ял көннәрендә дә уяулыкларын югалтмаган. 18 гаризаның 14-е каш тартуга кагыла. Халыкны тагын ниләр борчый? Ярты грамм өчен 1 ел төрмә. Әлмәт судында наркотиклар саклау турындагы эш каралды. Хөкем ителүче ничек акланды? Яллар һәм бәйрәм ыгы-зыгысы инде артта калды. Ә шәһәр халкын һаман проблемалар борчый. Декабрь һәм яңа ел каникуллары вакытында әлмәтләр халык контролендә гаризалар калдыруны дәвам иткән. Каникулда аларны ниләр борчуга салган? Наши дорожники вышли, не дорожники, коммунальщики вышли, начали сыпать соль. Соль начала работать, постепенно она лед растопила и механически ее начали убирать технологии. Бузлавык проблемасы элеккечә халык контролендә көнүзәк сорауларның берсе булып тора. Кышын артык сайланырга мөмкинлек юк. Ям сәламәтлеккә куркыныч янаучы бузга яки аңа каршы кулланыла торган тузга юлгасың. Ком бик сирәк кулланыла, ләкин кайбер әлмәтләр ишек аларына ком сибүне сорый. Коммуналь хезмәткәрләр гаризага җавап бирә һәм 4 көннән Җәлил урамы 47 адресы буенча ишегалды тәртипкә китерелә. Әмма халык ишегалды территорияләре һәм юлларны кардан вакытында чистартмадан ешрак зарлана. Халык контроленнән файдаланучылар әлеге проблеманың Тельман, Герцен, Дивонская, Гафиатуллин урамнарында хәл итүләрен сорый. Машина йөртүчеләр исә Шевченко урамы өчен борчыла. Җыелып торган кар юлны тулысынча күреп бетәргә кымаучаулый. Шуңа күрә вакытында кар чыгарылмаса, фаҗигаләр чыгуы ихтимал. Шулай ук автомобильчеләр Тукай-Ленин киселешендәге светофорның ничек эшләвенә төшенми. Алар сүзләренчә сигнал бик озак тора. Шул сәбәпле иртә һәм кичләрен бөкеләр хасил була. Бу уңайдан Әлмәт районы башкарма комитеты яшел дулкын системасының шул рәвешле эшләвен әйтә. Светофорны махсус алгоритм җайга сала. Шуңа күрә сигналны яңартуда мәгънә юк дип җавап бирә хакимият. Соңгы айда Әлмәтләр халык контролендә 60 шикаят калдырган. Соңгы атнада алар саны 18 җиткән. Шуларның 14-е кар чистартуны күз уңында тота. Җимерек биналары күп булган шәһәр. Кирилл Булатов Лисичанск турында шулай ди. Балалар хирургы Луганск Халык Республикасыннан Әлмәткә кайтты. Анда ул 1000-нән артык баланы карарга өлгергән һәм алга таба дәвалану өчен 40-ка якын авыруны сайлап алган. Ты едешь, ничего нет, и огромное количество разрушенных зданий. То есть огромное. Балалар хирургы Лисичанск турында сөйлим. Кирилл Булатов анда 22 ноябрьдә гуманитар йөк белән китте. Бер айдан соң яңа ел алдыннан кайткан. Бу вакыт эчендә ул 1200 баланы карарга өлгергән. Бер көн эчендә аңа 85 кеше килә торган булган. Табибны балаларның физик яктан сәламәт булуы гаҗәпләндергән. Основная проблема, о которой можно говорить каждый день, это психологическая. Балаларның төп проблемалары аларның неврологик торышы. Бомба һәм даими атулар сәбәпле сабыларда неврологик тайпылышлар барлыкка килгән. Мин үз күзләрем белән күрдем. Анда шартлаулар гадәти күренешкә үрелгән. Уже около полугода, а то и доли. Әлмәт бүлегендә яктым, җылы һәм уңайлы. Лисичанскида хирург кыр шартларында диярлек авырулар кабул иткән. Шәһәрдә электр юк, биналарны махсус җайланма белән җылтырга тырышалар. Әти-әниләр Татарстаннан килгән табиб турында белгәч, урамда ук аңа мөрәҗәгать иткәннәр. Командировка вакытында ул шәһәр үзәгеннән 20 километр ераклыкта урнашкан берничә авылда да булып кайткан. Анда 170 кешене кар ялган. Хирургны тормыш иптәше каршы алган. Беренче көннәрдә бер кайда чыкмаганнар, ял иткәннәр. Кирилл Булатов 2 январьда эшкә чыккан. Коллективта табибның кайтуына шиксез шат. Авырулар бигрәк тә. Хәзер табибның яңа максаты бар. Лисичанскида 40 бала сайлап алынган. Алга таба дәвалау өчен аларны республикага китергән ниятлиләр. Бу мәсьәлә сәламәтлек саклау министрлыгы белән хәл ителә. Шулай ук Кирилл Булатов гуманитар йөк нәкъ менә дарулар җыярга планлаштыра. Икелекле эштә һәркем ярдәм итә ала. Бигрәк тә җылы киемнәр, җылту җиһазлары һәм стандарт дарулар, вируска каршы препаратлар, балалар өчен сироплар, шәхси гигиена чаралары кирәк. Каты суыклар башлангач, ак халатлар өчен кайнар чор башлана. Зәй табибларына мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан, авырулар, җәрәхәтләр алудан һәм туңудан зарлана. Салкыннарда ничек дөрес киенергә һәм җылынырга Адилә Борһанова белә.
Узган атна ахырында урнашкан аномаль салкыннар күпләргә кыенлыклар алып килде. Машина йөртүче булып эшләүче Равил Хәсәновка Замхарир суыклар киртә түгел, автомобилен кабызып эшкә барасы бараның. Тик мондый суыкта техниканы да тиз генә кабызам диме. Машина янында озак маташа торгач, Равил абый хәтта 2 бармагын ишетә. Думал, нормально все будет, ну как отогреются руки. Куллар җылынгач, барсы да яхшы булыр дип уйлаган идем, ләкин кич белән шенти бармагым шиштем. Хастаханәгә мөрәҗәгать итәргә туры килде. Обнаружил то, что мизинец сдулся. Поехал в приемный покой. Салкыннарда тәннәрен ишетеп үзәк дәваханәгә 2 кеше мөрәҗәгать иткән. Куллар, борын, колак яфраклары суыкны беренче сизә икән. Андый очракта үзлектән дәваланмаска, бик нык туңган очракта табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аңа кадәр кайнар чәй эчәргә киңәш ителә. В такой период необходимо как раз одеваться так послойно, да? То есть... Котлы киенергә киңәш ителә. Кием киҗе мамыктан булырга тиеш. Мәсәлән, башта футболка, аннан соң кофта, муенлы кием, соңнан свитер кияргә мөмкин. Потом толстовку какую-то, да, водолазку и потом уже теплый свитер. Температураның түбән булуы сәбәпле зәйнең кеше күп йөри торган үзәгендә дә бушлык, урамнарда халык шактый кимегән. Суыктан курыкмыйча дарухана яки кибеткә баручылары гына күренә. Мондый салкыннарда инде күп чыгарга тырышмыйбыз. Көндә бер тапкыр инде магазинга чыгып керәсең дә и все. И көне буе иде. Без пенсионерларга нәрсә? Күп әйбер кирәк түгел. Гидрометеорология үзәге хәбәр итүенчә, температура атна ахырына бераз күтәрелә башлый. Шуңа күрә җылы киенеп йөрергә, ашыгыч булмаганда урамга чыгарга киңәш ителми. Адилә Борханова, Дин Сыпатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Котлаулы ел һәм хатын белән 2 арада туган низах. Тормыш авырлыкларын әлмәтнең иң элек закладка салынган урынга, соңра хөкем ителүчләр эскәмиясенә китергән. Наркоконтроль оперативниклары Иратта ярты грамм тыелган көчле мәддә тапкан. Аңа наркотикларны законсыз саклау мәддәсе буенча гаеп белдерелгән. Хөкем ителүчегә 3 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яный. Поблагодарил сотрудников, прямо вот когда меня они забрали, сделали, я прям сказал спасибо вам большое. Гаепләнүче хукук сакчыларына наркотик кулланырга мөмкинлек бирмәүләре өчен рәхмәтен белдерә. Ират сөйләвенчә, тыелган мәддәгә заказны ул инде күптән ясаган була. Ярты грамм мефедрон өчен сатучыга 3500 сум акча бирә. Закладка шәһәр читендә яшелергә тиеш була. Ләкин хөкем ителүче 2022 елның октябрендә полиция хезмәткәрләре белән очраша. Процесс беренчесе түгел. Узган утырышта яклау судтан эшне аерым тәртиптә карауны сораган. Ягъни гаепләнүче иң катгый җәза алмый, ләкин аңа аклау карары да чыгарылмас иде. Гаепләү каршы чыккан. Шуңа күрә эш гомуми тәртиптә карала. Суд тикшерүе тәмамлангач, яклар фикер алышуга күчте. Прокурор әйтүенчә, Ират элек психиатр, ә хәзер табиб-наркологта исәптә тора. Моңа кадәр да шундый җинаятьләр өчен хөкем ителгән. Шуңа күрә гаепләүче фикеренчә, Ират туры юлга әле басмаган. Ә менә хөкем ителүче аның белән риза түгел. Я попал в реабилитацию, я как-то понял другой смысл жизни. Гаепләнүченең адвокаты да 2 кечкенә бала һәм авыру ата-анасы Иратка тәртибен үзгәртергә ярдәм итәчәгенә инандыра. Эштә башка йомшартучы шартлар да бар. Ират үз гаебен танган, үкенүен белдергән, җинаятьне тикшерүдә ярдәм күрсәткән. Эш урынында да аңа уңай сыйфатлама бирәләр. Эшнең барлык шартларын исәпкә алып, суд карар чыгарды. Гаепләнүче 10 тәүлек эчендә аны кире какмаган очракта 1 елга катгый режимлы колонияга юл алачак. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә балаларга физика һәм химия законнарының ничек эшләвен күрсәттеләр. Аз керемле һәм күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә мондый яңа ел бүләген Әлмәтнең эшче яшьләр комитеты ясаган. Гравитация ничек эшли һәм баш мие кешене ничек алды ала. Тулырак алдагы материалда. Вот они бегут, то есть сигнал с какой-то скоростью движется. 5 минутлык вакыт кайчагында шиксез кебек тоела, кайчагында сизелмичә дә үтеп китә. Альметрикага килүчеләр үз вакытларын үзләштерү буенча тест уздылар. Чараны шәһәрнең эшче яшьләр комитеты хәйрия акциясе кысаларында оештырды. Экспонатларның берсендә төсле сызык хәрәкәтен уй көче белән күзәтергә кирәк. Ул юлның нәкъ уртасында туктап кала. Балалар әлеге сызыкның кызыл читкә кайчан барып җитүен чамаларга тиеш. Тоже хорошо. Планета үз орбиталары буенча ничек хәрәкәт итә һәм тарту көче ничек эшли. Моны әлеге экспонат аңлата ала. Ул космостагы киңлекне һәм вакытның тайпылышын күрсәтә. Җисемнең авырлыгы никадәр күбрәк булса, ул башкаларны шул кадәр җәлеп итә.
стропилки. Цилиндрлар тәҗрибәсе ярдәме белән баш мие безне ничек алдаганын аңларга мөмкин. Корылма берничә детальдән гыйбарәт. Аның берсе карап торуга зуррак. Шуңа күрә безнең өчен авырлык та зуррак кебек тоела. Тәҗрибә вакытында балаларга башта кечкенә фигураны, соңрак бөтенесендә бер юлы күтәреп карарга тәкъдим иттеләр. Нижний у нас больше, раза в 2, может быть даже в 3. И логично, что он должен быть тяжелее. Логично? Да. Но вот как раз здесь, на данном этапе, мозг у нас и запутался, потому что он же не знает истинный вес вот этого цилиндра. Шулай итеп, цилиндр буш булып чыкты. Физика законнарын күп балалы һәм аз керемле гаиләдә тәрбияләүче балалар сынады. Бу Әлмәт эшче яшьләреннән яңа ел бүләге. Акция кысаларында Әлметрикада барлыгы 18 бала танып белү экскурсиясендә кунак булды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.